Кайнатма. Подкаст булганга күрә, безнең монда башы юк. Теләсәң инде моменттан кисеп алалар безне. Шуңа күрә без синең белән хәзер теләсәң инде темага чыгып китә алабыз. Димәк, син Собадан килдең. Менә бүген генә. Бүген генә? Син анда яшисең? Яшим. Ничә сәгать ул Казаннан? Сәгать ярым дип әйтик инде. Сәгать Машинама йөрисең син, име? Теге. Үземнеке түгел. Үзем дусларныкы булса яныкында я шулай инде. Бүген кем китереп куйды сине? Анда элекеге теге студент вакытта йөргән. Шуны шалтыраттым инде. Анда төркем бар теге. Тегендә монда йөри торган. Шалтыраттым да, әйтә, ярар хәзер килербез ни. Әйтәм, Илгиз абый син беләсең бу? Әйе инде. Әйе, син кем малай? Ярар килдем, хәзер килде бу, алып китте. Шунда гел ул мине йөртәгәнчә, турнашка туры килде, ул мине гел йөртәгән студент вакытта инде. Шулай. Булай. Ничек була шулай ничек туры килә шулай. Юлга чыгасың да син кулыңны күтәрәсең инде. Башта шулай булгалады, хәзер булгалады, хәзер алай түгел инде. Ничексең хәзер? Кайдар чатларга язасың да, итәсең инде, име? Дип барасың. Сәгать ярым дисең, име? Мин Собада булганым бар берничә тапкыр. Собада бит инде яхшы дип сөйләр. Анда безнең хәзер нәрсә бар? Дворец бар. Дөресме? Ханнан. Ханнан түгел инде. Зәре ул теге бус да шу бит. Ул түгел бит, ул бит лесхоз дигән җирдә анда Собада бит юк ул. Бус сарае лесхоз. Бус сарай, точно. Ну, Соба районында. Аннан соң нәрсәдәндә, аннан соң сыер сауга торган урын бар анда. Анда безнең минем мәсәлән әнинең авылы Чулпыш дигән авыл, аның өстендә генә шуның өскөлешле дип әйтгәндә авылның теге тау башында робот фермасы ясаганнар. Робот фермасы. Анда теге сыерны үзе теләгән вакытта гына барып, үзе уйлый инде сыер. Миңа менә хәзер савырга кирәк, мин барам да, мине савалар. Аны робот сава. Шунда бит инде, барып үзем барып карамадым инде, гәрчә теге эш буенча да барырга туры килмәде анда. Ну, шундыйрак. Мин булганым баран içinde чыннан да кызыганда барып кайтырга була. Димәк, калган районнар бит инде көнләшәдер инде сезнең шундый алдынгы районда яшисез дип, чөнки сезнең бит инде рәисегез дә сездән чыккан, ул сезгә ярдәм итә булып чыга бит инде районыгызга. Шуңа күрә бит инде ул шундый алдынгы. Ну, менә кайсы гына районнан булса да шулай әйтерләр ике бүген инде. Син анда шул Чүпрәлдән булдыңмы? Име, син шуннан чыкты шул анда рәис. Алай да анда да шулай әйтерләр ике бүг. Яхшы яклар хайран анда, шуның белән бәйләп карарлык яхшы яклар хайран. Шушы фактор белән. Ну, көнләшәм соң сез сизәсезме, икенче районнар әйтәм мин язамы кайдар интернетта анда. Сезгә рәхәтрәк, сезгә җиңелрәк, бит Собадан, Собалар. Читтән шулай әйткәннәрне ишеткән бар инде. Собалар. Нәрсәгә бу темага киреп китәсе килгән, чөнки безнең бүгенге подкастның темасы да көнчелек. Көнчелек турында сөйләшәбез. Ул беренчедән минемчә, ул татар халкына хас булган бик көчле шундый хис, көнчелек. Син дә ризалашасың. Син кайчан сизәсең аны менә? Миндә үземдә дә бар, ул тик мин аны алай үстермәскә тырышам инде шуны. Ул менә мин үзем чынлыкта әйткәнем бар, кемгә әйттем икән соң кешенең андый уңышына ни алай сөенә белмим мин үзем теге. Кайбер кеше бит ничек күңелдән шулай сөенә, мин теге миндә эш ялан булай дип шулай уйлыйм, башлыйм мин аннан соң. Шундый нәрсә бар. Ул көнчелек түгелдер инде, бәлки нәрсә икәнен аңлатып булмый. Бар инде, бар булдагын. Бардыр. Шундый ачуын чара торган нәрсәләр. Ну, аны инде тәрбияләргә кирәк үзеңдә. Ну, яхшы кеше булсаң бит инде көнчелек хисе булырга тиеш түгел, яхшы кеше бит инде андый түгел, ул бит шундый тәрбияле, ипле, ул кеше өчен сөенә белә, көнчелек хисе бар икән, димәк, син начар дип үзеңне хис итәсең бит инде. Хис итү бар андый нәрсә. Барыгызга сәлам. Минем исемем Ләйлә. Сез Кайнатма подкастын тыңлыйсыз, карыйсыз. Тыңласагыз, ул Болгар радиосында, карасагыз, ул интернетта, кайсыдыр социаль челтәрдә. Без Кайнатма подкастында төрле кунакларны чакырып, алар белән төрле өлкәдә булган темаларга сөйләшәбез. Мин үзем Казан кызы, шуңа күрәдер, бәлки мин бөтен шәхесләрне, сәләтле шәхесләрне белеп барам, һәм таныш диярлек. Таныш булмасам, аларның нәрсә белән шөгыльләнгәнен, һәм нәрсә белән яшәгәннәрен беләм. Бүген безнең кунагыбыз ул Нияз. Ниязны сез барыгыз да беләсездер дигән өметтә. Нияз, сине бүтән кеше беләме? Син инде шундый булдымы синең иртәң, менә син торасың да, мин бит билгеле шәхес дигән, шундый уянган көнең булдымы?
менә ул стимул бирергә мөмкин сиңа. Син мәсәлән шулай зирәк уйласаң дагы, киләсе эшләреңә менә шул уңай яктан гына карарга кирәк. Менә ул мин билгеле дигән нәрсәгә инде теге йолдызларга сикерергә кирәкме инде анда өскә таба. Ансын һәр кеше беләдер инде, ул миндә генә түгел. Теге йолдызлык шире дигән. Юк, чынлыктан мин алай әле үземне хис итмим. Мин әле алда булыр дип уйлыйм мин асы. Анда бер альбом белән, бер кино белән генә син алай юк. Демәк, син безнең җырчы, ниме? Һәм артист, актер. Иҗатчы дип әйтер идем, җырчы түгел, минем төркемдәш егет җырлый. Без гадәттә шулай альбомда ул җырлаган иде инде. Ул җырлый, син шигырьләр юлларыңны язасың, ниме? Җыр юллары. Шундай башлангыч идеялар. Мин үземнең элек видео бар я бер аның белән танышканча җырлаган идем янда. Без аның белән дип сөйләшәбез инде, ул Булат Шәймиев. Булат. Сәлам. Ул карыячак, бит карап бара бит ниберендә. Карый мин җибәрәм, һәм тайм-кодларны җибәрәм. Шушы җирен кара, шушыны кара дип әйтәм инде. Ул безнең мәшгуль бит инде. Тайм-кодлар белән язмасаң булмый. Димәк, сез Булат Шәймиев белән бер группа, бер төркем ясадыгыз, диме? Вакытында ике дус. Сез дусмы, дус түгелме, бәлки сез менә партнерлар дип сөйләр бит инде, бәлки сез бер идея белән янып яшисез дә, шуңа күрә сез бергә бер төркем ясагансыздыр. Бәлки сез чыннан да дуслар? Аландырасы килми, дуслар дип әйтик. Мана теге утырып андый уйлар бар инде. Анда Зөлфат Хәкимнең ничектер дуслык турында кем соң ул дус дип шулай фикерләп утыру, тирәнтен уйлап, без алай утырган бар иде. Аның шундый тыңлап, аның фикерен дә. Кем соң ул ничек дип. Булай менә әйтәсезме, дус. Дус. Мин сен дус дигән сүзне бик өскә күтәрдем дә име. Күп кеше дуслыкка, минем дуслыкка туры килми. Минем өчен дус ул менә син үсән төнне шалтырата икән сәгать 3-тә, име? Син торасың да сүзсез аңа ярдәм итәргә әзер. Минем андый кешеләрем юк диярлек. Мин беркемгә дә төнге 3-тә нинди авырлыклар булса да шалтыратмаячакмын. Димәк, минем дусларым юк булып чыгам. Мин үземә сорау бирәм инде. Син ул очракта баралар. Син генә шулай тоясың. Алар бар теге, мәсәлән, шул ук сиңа шалтыраткач тагын син трубканы алмаска мөмкин сәңгәндә, әмма алар сиңа икенче төрле карый һәм якын итеп карыйлар. Димәк, сез бу дуслык инде. Мин бит аңа шул Булатка килгәндә ул төнге 3-тә шалтыратса да ничек ярдәм итә алам. Алманиягә. Алманиядә яшәй, Ну, кара, ул сиңа шалтырата дисә төнге 3-тә име? Син бит трубканы алып, аны бәс яшеп алуда, бәлки аның өчен инде ул да җитәдер. Чыгып чабарга кирәкмидер, ярдәм итәм дип. Шуңа күрә шундый мәгълүматлар булырга мөмкин. Булган менә көнчелеккә килеп кайтсак, Булатка карата. Ул булыр иде, әгәр дә ул минем белән проектларны хәзер алып бармаса, кайбер шундый минем белән эш итмәсә. Булай без бер 5-тәргә бөтенләй салабыз үзебезне. Безнең 5-тәребез бер дип әйтик инде. Булай юк. Мәсәлән, китеп, аерылып, теге андый проектлар булган булса, һәр хәлдә булмый калмаса шикелле. Бар инде ул, диме? Ул хиссиндә, син теге яшермисең. Ул шул дәрәҗәгә хәтлек кенә тегене Мәсәлән, мин бит яхшыру теләге белән генә, мәсәлән, аның ул кешедән өйрәнеп була бит инде, шундый нәрсәләргә, үзең белмәгән әйберләргә өйрәнеп була, менә шул яктан гына көнчелек. Шул үзеңне яхшырту ягыннан гына. Ул бар бит инде интернетта күп итеп проектлар ясый име, видеоларда яхшы просмотр дип сөйли без инде без җыя. Шуңа күрә тарала. Һәм кеше бит инде аны күпкә синне белгәнче, аны беренче белергә мөмкиннәр кешеләр. Шулай да, чынлыкта аны беренче беләләр, мин түгел. Ничектер әле бер кыз да әйткән, син әле күз алдына китермисең, аның ничек популяр икәнен дигән шундый. Мин әйттем, кара ниләре, караганнарында видеолар ниләр. Чыннан да Булатның эше көчле, чыннан да ул үзенә аудитория җыя, аннан соң шулай дип билгеле шәхескә әйләнеп бара, һәм аның бит әле принциплары да бик көчле. Кешенең принциплары бар икән, ул аны сөрә, һәм мәсәлән, аны белән аралашырга бик авыр миңа монда Казанда булганда, чөнки ул мәсәлән урыс телен кушып сөйләшмә, аннан соң урысча видео төшерәсең, нәрсәгә син урысча алып барасың үзеңнең блогларыңны, менә бөтен әйберне шундый претензия белән әйтүләре белән индеме, әзрәк кенә үпкәләтә бит инде кеше. Ләкин барыбер истә кала, ул кирип кала кайдыр күңелгә, һәм Булат Шәймиев ул ниндидер теге яшьлек максимализмның синонимы кебек, әйтер, әзрәк кенә үссен, бу андый холкы үзгәрер әле аның дип сөйлиләр кешеләр индеме? Шунда ул уникаль кеше, теге андый кеше әле татарчадан инглизчәгә сикергән. Минем мәсәлән
гомеремдә анда шулай итеп сөйләшкән кешене минем тапканым булмады. Үзебезнең районда дип әйтәйин инде, төбәктә шул. Шулай итеп бар, аралашырлык кызык итеп, татарча шундый кызыксынып инде. Сез ничек табыштыгыз соң? Менә шул төбәктәш булганга күрә кайдыр бер мәктәптә йөрдегезме? Сез ничек менә әйдә тараф төркемен булдырыйк дип кайчан кем әйтте һәм кайчан? Менә шул яздыра башлаганда сөйләгән бит юл темасы. Юл темасы кавыштырды инде. Әле ул менә шул мистика дигән нәрсә бар бит инде, күп музыкаль коралларында шул көнләгән имен кирәкле миңа электрон. Гомеремдә беренче тапкыр инде. Мега яны иде, шулай чыгып утырдым, теге кайтырга машина килдерә, мин киреп утырдым, иш яптым. Күргән бар ничектер. Сәлам. Сәлам. Теге сөйләшеп киттек, шулай кәчтемнәрдән утыралар. Ул вакытта инглиз теле укытып биргән чаклар аның монда мәктәптә инде. Казанның бер мәктәбендә. Шулай сөйләшеп киттек, мин караган бар яны турында видеоны. Яра сөйләшәбез, әйтәш, собага җиткәнбез икән бит. Шундый номерны алып булдырган, анда әйтәм, шулай әйтәбез, минем әзерләнүләр бар инде. Миңа шушы күрешүгә кирәк булган ахыр дип уйладым да. Әзер ниләр дигәне ул сэмпллар инде, инде язган музыкаң. Чилеп пешерәк җырлар. Әйе. Аннан соң без аны пешереп бетердек инде. Ильяс абый тарафыннан дагы ярдәм булды безгә. Ильяс Гафаров. Тулаем Ями лейблы, баллы лейбл. Син үзең менә сезнең төркемне белмәгән кешеләргә нинди җырдан танышуны тәкъдим итәргә? Кайсы җырны тыңларга беренче? Яратудан башласыннар. Чөнки без аны башта сингл әйткән идек аерым. Аннан калган 5-сен тыңлыйсыз инде. Кем белән аралашырга кирәк? Мин ярткан сорау, моны кисерләр инде. Кем белән йокларга кирәк кинога эләгер өчен? Сез беләсездер инде. Гомумән йокларга дип әйтмим, ул куштанлыклар өчен дә алынган сүз. Бары тик шушы селкенештә генә булырга кирәктер, менә шушы иҗади селкенеш. Музыка эшлисеңме, син башка проектлармы, синең потенциалың булса инде, кемгәдер ошасаң, шушы бергә эшләү ягыннан дип әйтик, сине табалар инде, шундый нәрсә бар. Бер вакыйга бит инде икенчесен үрләтә, шулай дип әйтик. Бер күрешү икенчесенә бәйле. Шул җирдә әйдәнеп йөрсәң инде, сине кемдер белеп ала, танып ала. Син бит барбер артист, актер дигән белемең юк. Юк. Менә ничек менә шулай курыкмыйча сине кинога чакырып алганнар. Димәк, бай булат. Нәрсә уйлаган икән? Нинди нәрсә синең героеңнан нәрсә чыгарасы килгән ул? Нияз дигән. Син бит анда Ришатны уйныйсың инде, әйме? Ришат дигән егетне. Ришат. Сезнең анда бөтенләй менә кастингта Роза Хайруллина, әйме? Артист, актер. Калганнар берсе дә актер түгел кебек тоела. Алмас Хамзин белән Батулла инде алар сәхнәдән теге сәхнәгә чыгыш ясап йөрмәсәләр дә шул сәхнә кешеләре инде. Юнус инде безнең конференция кичкенә курслар үткән бугай инде ул. Юнус ул Илһам уйнаган егет. Әйе. Сирен инде ул Мәскәүләргә барып җиткән. Аларның һәрберсе теге ерак түгел бу өлкәдән. Чынлыкта теге үзләрен итсәләр дә, үзләрен мин актер түгел дип әйтсәләр дә инде. Нәрсә булды иң авыр кинода төшкәндә синең өчен? Мин әйтергә мөмкин, мин сине караганнан соң, синең турында нинди фикер йөрттем, уйнавың турында сөйлим аннан соң. Син бу сорауга җавап бирә тора. Миңа авыр булмады, бары тик кайбер эпизодлар гына булды, теге үзәккә үтә торган шундый менә монда куырып ала торган инде шушы күкрәк тирәсендә дип әйтик. Ул эпизод кинога кермәгән. Роза егыла. Роза апайны теге башта бит инде Батулла әйтеп ята, теге үлем дип. Шулай ятканнан соң егылган тавыш ишетелә, бүтән кеше тирәккә йөгереп керә. Анда әби егылган. Мин әйтәм, бер машина кирәктер инде, шуны чыгып китәм. Аннан соң без анда кире керәбез әле. Аны күтәрәбез. Илһам
рәсим, мин аны шул күтәреп алып чыгабыз. Шул алып чыкканда, аннан соң анда кино төшергән такымның кайбер әгъзалары җыладылар анда, шундый яшь чыкты. Һәм бу сиңа да йогынты ясамый калмый. Инде ул чыннан да минем дә генә инде мөлдерәп тора ул вакытта күздә. Менә шундый авыррак булды ул кырые эмоциональ яктан. Аннан соң ахырдан без ул ахырда кинода ахырда түгел ул. Ул безнең теге съемкалар буенча ахырда. Рәттән төшерелмәй инде ул кинода булганда рәттән төшерелмәй ул кадрлар Басуда торабыз бит әле анда мин гитара белән, аларның туй вакытлары, әби белән бабайның соңга калган туй. Анда ахырдан әле Юнус инде ул Илһам шулай чаба иде, Байбулат кычкыра. Илһам, чап минем арттан, әйдә, минем арттан. Чап, менә шундый ул ерактан карыйсың. Һәм менә ул дагы әзрәк шундый. Демәк, син шундый инде эмпатияга бирелеп, үзеңнең героеңның да, анасын уйлап табылган менә бу сценарийны да шундый якын кабул итеп, шуңа күрә генә сиңа авыр булган инде кинода төшергәймеш. Дисәңме? Ул вакытта мин бит сценарийны тулысынча белмим, үзем эпизодлардан да беләм, кайда уйныйсын, нәрсә уйныйсы икән, ничегрәк. Тулайым әле мин фильмны карагач кына белдем бөтенесен дә. Шул. Күпчелектә шулай диләр бит инде, артистлар да үзләренең сәхнәләрен беләләр, шунда төшкәнен генә беләләр дә, калганнарын теге төп картинаны алар ахырдан гына кино караганда гына күрәләр. Минем теге башка туры бирис килмәде инде, кая бирис дип сценарийны ничегрәк ул белим әле дип. Кысылмыйча гына. Тиз генә янда, чөнки кысылырлык вакыт юк. Ничә дә карадың инде син? Бириде помни киносын. Иң беренче шул Казанда карадык без инде. 9 бергә караганбыз димәк. Бергә. Аннан соң мин 5 тапкырдыр. 5 тапкыр. Әле мин бер көнне бардым, татарчаларын караган идем инде. Бардым, шулай русча версиясе дип. Барым татарча версиясын рәккәнбез. Тәң татарча бара. Мин әйтәм вакыт барып киттем, тагын билет алдым, шул вакытта мизгелдә татарча версиясына киттем анда. Бер көнне 2 тапкыр карадым шулай. Бер артлы. Русча версиясын карарга ирештем. Шын фанат. Менә мин сине белмәдем бит син анда ул кинода уйнавыңны. Килеп кирдек һәм беренче кадрда син анда барлыкка киләсең. Тизрәк куядыр төшерергә, кемгә дә күрсәтергә, Шәймигә җибәрергә дип индеме. Телефонны чыгара башладым, өлгермәдем лектергә ул беренче кадрда. Яратам дим, хәтта булачак ул по-любому көтәбез. Һәм әлбәттә син беренчедән сөйләвең татарча саф инде, рәхәт тыңларга, һәм син инде Байбулат микән, үзеңме, бәлки син сәләтең бардыр инде, актерлык сәләтең, шуннан да сиңа ышанасың. Ләкин кайбер мизгелдә барыбер тен алдалый бит инде. Бар андай моментта. Син үзең сиздеңме, син бармы шуны? Менә монда алдарак күченеп киткәнмен икән. Тезрәк кенә чын күңелдән булганда, чыннан булганда, син инде белмисең нәрсә әйткәнеңне, нәрсә сөйләгәнеңне һәм тәнеңне ничек китергә тиеш икән. Бу инде 3нчеме, 4нчеме дубль булганга күрә син беләсең, менә бу сүздән соң син күтәрергә тиешсең, дибеме? Шуңа күрә кайбер моментта мин күп кинолар караган кеше буларак, ул моменттан сиздем. Икенче кешедән сорап карадым. Кеше аны сизми. Күп кино карамаган кеше. Ләкин мин караганга күрә, митем менә бу төштә, митем ашыгып китте кулым, әйтәм. Әзрәк кенә кулы күтәрелә тиеш түгел кул по идее. Анда мин бер сиздем шундый. Өстәл чиста булса да, өстәлне сөртәм тыйны. Ниндидер бер нинди шундый чисталыгында сөртеп аларга авыл баласының күңеле тегән. Өстәлне сөртеп теге тузан раманда бер нәрсә юк бит анда. Күренми торган әйберләр шундый. Булдымы кешеләр сиңа кемдер әйткәндер бәлки, нигә сиңа әйтмәгәндер инде аны. Кемдер Байбулатка әйтеп, ул сиңа җиткергән мөмкиндер. Нигә аны алдыгыз рольгә, нигә алмадыгыз? Мәсәлән, Кәриф театрындагы артистларны, Камал театрындагы артистларны, әзер артистларны нигә алмадыгыз? Нигә сез Ниязны алдыгыз дип әйткән кешеләр булган микән? Җиткермәдеме ул? Юк, җиткермәде. Җиткерегез. Кирсенчә мактаулар булды теге. Миңа 3 кеше язды. Мактаулар күп булды. Ул бит инде лар. Шулай бит. Мактау гына түгел, лар бит инде. Варс әни диген. Алар әйе теге. Менә теге үземнең яшьтәшләрдән дип әйтик. Шоу. Һәм беренче менә шул премьерны караганда Рамил Тхватуллин бит инде. Фамилиясе шуның белән янәшә утырган идем. Әйе. Ул шундай, мин килдемдән урын бармы?
Орын бармы? Ничектер. Әйтте дәген утырдым да инде мин. Карыйбыз, ул кырда утыра, шундый күн курткалар кигән анда. Шун. Ай. Кино барат инде. Шо әйтәләр. Сиркенмәле дисек, эскиләйме, сиркенмәле. Я, ул киресенчә теге зыялы ни бир вайб бирә тегән йер. Андары бурылдырам. Мин бу якта утыра дим, бу якта. Сез төштегез да? Ничектер. Молодец. Әйтте дәген шундый сүзләрне, кайбер үзенең фикерләрен әйтте дәген, ниндидер линиялар белән бу линиялар бәйле микән сорарсың дип. Режиссердан да әйтәм. Ярар, рәхмәт. Тегендә карыйм, рәхим бәтшүреп тора мине булай. Син Рахимбага кул булгадың хәзер, име? Юк, ул төшереп торганда мин шуны. Ну, вакытта булгамадым инде. Әйе, рәхим бәсен адам булдым. Үзенең битендә аудиода һәм видео форматта бер юлы яздырыла. Шуңа күрә кайбер моментлары аудиода тыңлаганда кешегә аңлашылмаска мөмкин, чөнки син теге сине күрергә кирәк. Сине кеше күрмәсә аңлап бетерми бугай. Синең образыңны, бүгенге образыңны сабада шай йөриләрдер инде кешеләр, име? Бүтән кеше дә сабада шай киенеп йөри. Мен теге Йөрсеннәр, кызык булыр. Аудиода булган кешеләргә, радиода тыңлаган кешеләргә мин гел сөйлим инде кунакларның кыяфәтен. Күз алдыгызга китергәсен Нияз, чәче озынрак булып санала бит син чәчең, име? Инде, кистер чәчен. Диләр, име? Чәче зеркенә озынрак. Күзлек кигән ниндидер Киберпанк без бит инде IT паркта. IT паркта төшерәбез Тематика туры моны. килә бу. Шуңа күрә киберпанк күзлеге кигән. Аннан соң ак футболка, бу иң нормальный киемендә. Ак футболка һәм спортивкадан син, име? Әйе. Спортивка, ну, собача. Ну, бу олимпийка дип әйтик инде, ул гадәттә әзрәк кенә артка алып кайта торганрак олимпийка. Шуңа. Мен шундыйраклар ошый. Көнчелеккә кире кайтсак, мәсәлән, битендә бар егетләр, име, алар 1.80 Әйе. ниндидер шундый мускуллы, име. Син аларга карап, менә миндә ничек шундый булып озын буйлы булып тумаган микән, ничек шундый мин качук түгел микән дип уйлаганым булган идеме? Мәктәп чорында бәлки. Хәзер син әлбәттә үзеңне яратасың. Ансам билгеле. Дөньяның иң танылган кешеләре кечкенә кешеләр диген. Берсен әйткәндә. Кем ул? Әйсән кигән? Син? Мин әйе. Том Йорк та кечкенә. Ансы кем әле? Радиоһед төркеме. Әйе. Том Йорк. Энди Уорхол да зур булмаган инде. Аннан соң бер актриса белән хәзер искә төшерә алмыйм инде, дөресен әйткәндә. Язарсыз миңа, мин сезгә язып җибәрмәкмен. Наполеон. Шулайдыр, кечкенә булганмы? Дип сөйлиләр. Әсен мен күптән түгел тыңлаган бер подкаст, янда сөйләделәр. Наполеон чын күңелдән андый кечкенә булмаган, аны карикатура формасында ачуын чыгарыр өчен шулай эшләгәннәр дә, име? Кеше тикшерә алмый бит, тикшерә алмаган кеше. Бәлки Наполеон аларны ачуын чыгаргачалар, көнчелектән шулай дип басып куйганнар. Бәлки. Шундай бит. Әйе. Шуңа күрә алар генә әзрәк кенә теге лектор булыр өчен кечкенә бит ул дип сөйләгәннәр. Һәм аның башлыгы да шундый зур булган бит инде. Башлыгы зур, үзе кечкенә булып күренеп каладыр инде. Шуңа күрә шундый карикатуралар ясап, алар гәҗитләрдә. Шундый бер эшләгәннәр. Менә. Димәк, хәзерге вакытта син инде андый олы гәүдәле кешеләргә, мускуллы кешеләргә көнчелегем юк. Мин үземдәге 9-10 сыйныфта шөгыльләнәм турникларда, воркаут. Шундый төрле күнекмәләр эшләргә анда турникта кызык иде миңа. Йөрик, тренажер залына йөридек. Гомумән мин футбол уйнап тәмамлаган кеше. Футболны тәмамлаган ай киткән. Ничек футболны тәмамлап була? Уйнадан туктыйсың. Уйныйсың да уйлыйсың үзеңне 10 сыйныфка кадәр, анда 11-гә кадәр мин футболчы булам дип, син анда әйтәләр. Юк инде. Хатыйга керә кирәк. Аны бетәш юк микән ди. Неужели карага килмәсләр инде анда сойларга безне уенны Рубиннан килмәсләр инде. Скаутлар. Килмәделәр. Әмма хоккей безнең алга киткән. Бәлки хоккей уйнысы булгандыр. Шай бурында. Хоккей уйнар өчен бит анда беренчедән нәрсә эшләргә кирәк? Сугышырга яратырга кирәк. Футболда да сугышасың инде әзрәк. Этешәсең, төшәсең. Юк, монда бит инде тагын менә командада уйнаганда, анда бит 10 егет бер туп артыннан йөреп йөриләр инде, име? Шулай дип әйтәләр, туп тибә.
Топ тибеләре. Анда команданы кеше булырга кирәк. Командада белән бергә уйный белергә кирәк һәм үзеңә тартмыйсың бит инде. Менә мин генә, мин Месси, мин Роналдо дип бирмисең инде. Ирерим икән син. Мин түгел, мин алай голлар кертүче түгел, шундый сорый инде миннән дәдә анда. Як бүтән кеше. Ничек низ голлар керәме соң? Голлар керәме? Шундый. Паслар биреләме әйтәм. Мин дә футбол тамамлаган дигәннән, мин баскетбол тамамлаган кеше. Анда уйнаганда мин мәсәлән уйнасам, мин гел уйныйм, менә мине сизсеннәр, мин нападениедә уйныйм. Һәм миңа иң рәхәте иде, икенче тренер кычкырганда: "Седьмой, прикрывайте седьмой" дип әйтсәләр, димәк мин, алар миннән куркалар. Димәк, икенче команда өчен бирәләр шундый сигнал. Димәк, мин көчле уйнаучы дип үземне хис итәдем дә, шуңа күрә икенче кызлардан үземне өстенрәк торырга тырышадыр. Мыштырки инде мин көчле уйнаучы. Һәм шул командада берәү: "Лейлә, нисәсе белән яхшы инде Лейлә. Не кая 4нче номер минем. Шундан нәрсә инде?" Теге янда. Минем 8нче, ул мәңгелек теге символы дип әйтә. Мәңгелек буламы ул? Бесконечный мәңгелек, да? Ая. Шиксезлек. Шиксезлек. Менә бит. Әле, менә без беләбез бит инде Хойтакташ белән Гадел Кутой, алар дус булганнар. Син беләдең моны? Әле ул җиренә җитмәгәнмендер, мин өйрәнәм инде әкренле классикларны. Әйме? Шигырьләрен, дус булганлыкларын. Алар һәрберсе инде кемнәр ул вакытта абурлы шундый, бер өлкәдә кайный торган кешеләр бер-берсен белеп. Бер журналда бергә дус булганнар да, иманнан соң Хойтакташның шигырьләре теге яхшырак керә башлаган инде аудиторияга һәм шулай сөйлиләр. Гадел Кутой имештеки түзмәгән һәм алар бергә аралашмый башлаганнар дип. Тибен шешкәнем күптән түгел, һәм әйтә, алай ук дөрес түгел ди. Чөнки менә ул бит совет чоры. Кем совет чорын яратып шигырьләр яза, шул алга чыга. Кем язмый, шул юк дип инде. Шуңа күрә бәлки Хойтакташ язгандыр шундый шигырьләр ди. Гадел Кутой инде андый шигырьләргә киргә тырышмаган, маңа кулларын андый шигырьләр белән. Сиңа менә шулай килсәләр әйтсәләр, яз әле безгә нинди булса да шундый җыр, гимн формасында. Бүтән кеше инде яратып җырласыннар. Менә яши Татарстан алга бара дигән шундый заказ җыр. Син чыннан да Татарстанны яратасың. Бәлки Татарстан түгел, Саба турында булырга мөмкин андый җыр, име? Син чыннан да Сабаны яратасың, ләкин сиңа аның өчен акча түлиләр. Син ризалашырсыңмы язарга? Башта бәлки эшләй башлыйсың да инде өстәл артына утырып. Күпчелек шулай була инде, әгәр дә ул мин уйлыйм. Туктале, мин бит моны үземнең проектыма кертәләм, үземнең төркемгә. Мин булай җырлар эшлим соң. Мин гәрчә алай эшләмәгән булсам да, заказ кешесе түгел мин, чынлыкта. Башкалар заказ белән эшләсеннәр. Мин үзем өчен генә эшләп торам инде. Һәм башкаларны илһамландырыр өчен үземнең материаллар белән шәт. Бәлки бит беләсеңме, әле яшьлек сөешәдер синең күңелеңдә, синең телең белән яшьлегең сөешәдер. Чөнки барыбер кайсыр мизгелдә синең белән бер яшьтә булган егетләр машина алачаклар, йортлар төзәячәкләр, гаилә белән кайдыр Мальдивларга юл итәргә барачаклар. Инде. Син Сабада. Инде көннәр шулай инде. Инде аларның машиналарында йортлары бар. Алар кайдыр барып кайтканнар юл итәргә. Сен яшәле? Миңа 29 тулды. 29. Сиздән 30 яшьлек кризис башланачак. Миңа инде 30. Уйлар бар инде. Ул бүтән кешеләрдә буламы соң ул нәрсә? Менә син узып киткәнсең бит инде аны. Мин узып киттем. Чыннан да бүтән кешеләр бар дип уйлыйм мин. Чөнки беләсеңме, хәзерге вакытта безнең бит социаль челтәрләр бар, һәм син шунда карап, үзеңне менә ул социаль мәшгуль челтәрләргә карагач, менә шул көнләшү нәрсәсе дә тугадагын
яратмыйм теге читкәргә алып куям. Мәсәлән, мин кайбер нәрсәләрне аннан белмәсәм, мин күпкә продуктиврак булыр идем. Күп үзем яхшырак кайбер эшләр идем. Чөнки шуннан да карый башлыйсың. Аһа, бу минем классташым монда булган икән, инде. Туктата син, туктата син. Син инде, бәлки ул синең хыялың түгелдер дә. Мәсәлән, мин ничә уйласам да, миңа йорт та кирәкми, фатир да кирәкми. Ничәкле хыяллансам, бүтән кешенең дә бар бит инде ул. Дәйле сиңа да кирәк дигән була әни миңа, име? Миңа мәйтәм ничәптә кирәк түгел. Бер бүлмәле фатир кичкенә генә бар икән, миңа шул җитә. Мин теге шундый зур әйберләр турында да уйлам. Ләкин карыйсың, монсының фатиры 3 бүлмәле, бу йорт төзегән, миңа да кирәктер бәлки дип, син уйлана башлыйсың шуның. Шундый моментлар бар ие. Ул кирәк булып торсын. Мәсәлән, мин Казанга киләм теге. Конорга авыр булмаса, рәхәт бит, керәсең конасың. Шундый яктан гына кирәк. Бу эшлим әле хәзер алам мин анда. Мин менә машина, гомумән машиналарга бер качан кызыкмадым теге. Я күбрәк матайлар кызыграк. Шунлыкта. Ну, машина практик юк. Синең гаиләң булса, син бер кайда бара алмыйсың, син машина. Машинаның бит төрлеләре була. Машина, мәсәлән, А пунктыннан Б пунктына йөртә икән. Минем өчен ул машина. Ләкин кайбер кешеләр машинаны сатып алалар. 6 миллионлык, 10 миллион бит фатир бәясе инде. Аңлыйсыңмы? Алып машина алалар. Мин аңлап бетермим. Бу кешенең башына кер булмый бит инде. Ул нәрсә? Ул менә кем өчен ала ул андый кыйбатлы машинаны? Үзе өчен аламы ул кыйбатлы машинаны? Яки менә калган кешеләр күрсеннәр әле, белсеннәр әле, менә мин 10 миллионлык машина белән йөргәнемне дип. Шуның өчен алырга да мөмкин бит кеше. Ну, шунлыкта син татып карамыйча белмисең бит инде. Кайбер кеше аны беләдер, менә бу машина яхшырак, һәм ул аның әле иҗатына яхшы ягын тиясыдыр. Шуңа күрә алгандыр. Андый очракта була, мин әйтмим, теге алмагыз андый ни дип. Яхшы, ничек сезгә җайлы, ничек уңайлы шулай эшләгез. Ярый, син каршы түгел. Син каршы булмагачтын без инде. Нәрсәгә каршы булырга инде? Ленинди теге шундый илһамландыра торган формула ниләр бар бит инде машиналар теге. Мин кызыкмасам да. Шундыйрак фикер минем. Кемнеңдер чыннан да илһамландыра, ниндидер эшләр өчен. Мәсәлән, ул андый субъектлар булмаса, машина, фото дигән ибер булмаса, ул бөтенләй иртәбән турып эшкә бармасы. Ниме? Шуңа күрә шундый кешеләргә, мәсәлән, арачына да буны фатир дип эшкә барырга кирәк. Кемдер аны уйламыш, мәсәлән, мин үзем әйтәм инде. Мин бөтенләй андый материал әйбергә ашкынмыйм. Шуңа күрә миңа нидер проектларга чакырсалар да, бүтән кеше сорый, түлиләрме? Мин иң соңгы соравым, түләмәсәләр дә әйтәм, мин инде килергә барырга әзер. Кайнатма. Карале, безнең бу подкастта шундый бер рубрика бар. Мин аны керттем, чөнки мин юрауларны яратам. Һәм мин яратам юрарга китаплардан. Мин алып килдем монда 4 китап. Ул Сибат Хакимның Фазыл чишмәсе дигән шигырьләр китабы име? Укыган югы. Име? Яраткан китабым булып чыкты име? Батулланың тузга язмаган хәлләр. Аннан соң Габриэль Гарсия Маркесның Ялгызлык. 100 лет одиночества. Һәм Хойт Такташның 1942 елны бастырып чыккан, инде үлгәннән соң, Хойт Такташ үлгәннән соң бастырылган китабын алып килде. Кайсы китапны сөйлисең һәм кайсы сорауга без җавап эзлибез китапларда? Такташ, әлбәттә. 42 елны геләйтәм, нисәгә әйтәм? Чөнки ул Совет чоры китабы. Моны аңларга кирәк. Так, сорауны көтәбез. Инде әзерләп торам. Теге ул булырга мөмкин шәхси, бит санын әйтәм хәзер инде. Башта сорауны әйтергә кирәк. Сорауны әйтәм. Шәхси булырга сорау мөмкин яки ниндидер иҗади сорауың. Нәрсә сине кайгырта хәзерге вакытта? Альбом тиздән чыгачакмы минем? Безнең. Син кемнән сорашкан дия карап сора. Продюсердан. Ул әле менә шундый күренмәс кешеләрдән башта сорыйбыз аны. Аннан соң без аны эшлибез. Ну, эшлибез инде без аны. Мин теге шундый кызыксынып кан сорыйм. Аннан соң алар продюсерлар. Әлбәттә. Кая инде алар? Бәлки яңа альбом чыксын өчен, тизрәк чыксын өчен. Сорауны тулыландырыйкмы шулай? Нәрсә эшләргә кирәк? Нәрсә эшләргә түгел, әмма без көтәбез. Нәрсә ашарга кирәк? Знак көтәбез, име? Ниндидер. Кызык бит инде, итеп карыйк шуны. Әйдә ничәнче бит? Монда белсен ничәнче бит? 14. 14-нче? Әйе. Чынлап. Газраил шигырьне легәбез бугай. Беренче. 14-нче Астан әйтимме? Әйе. Яра өстән 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ой, мен оқымаймын сен абу. Mesela Туры келе, білесің бе? Иношар яқтан туры келе. қашан ашып Шыға алмайлар. Ауыру, сырқаулар. Иә, Нәрсе? қызық. Мен шынында қазір хастаханаға йөри башладым. Мен теге тішләрне жасаттым мен көптән түгел генә. Шулай ук мен хастахана ягын кайгыртам. Ну үземне сәламәтлек ягын кайгыртам. Бәлки шыннан да хәзер альбомга карата сәламәтлеккә басмасыра кирәк. Шуңа күрә әйтәм, толып тора шуңа күрә дә. Менә күрәсеңме? Бәйле. Хойтакташ. Бар шундай мәгълүматлар. Хойтакташ турында мин белән әйтмим бит, мине Хойтакташ ул яраткан шагыйрем. Бик күп шигырьләрен яттан беләм һәм без бит инде хәзер IT паркта Хойтакташның монда памятниги да яратуын, һәйкәле дә яратуын. Мин шунда утырга яратам мин аны карап. Син үзең менә кайсы шагыйрьләрне укып, алардан ниндидер илһам аласың? Бармы андыйлар? Менә шулай Хойтакташны укыган идем инде хәзер Дәрес Галәм китабы ята иде. Кайчан алынган инде 1 ел элек китапханадан алынган китап. Тапшырмадым әле. Яртысын укып чыктым да. Аны тапшырмасаң буламы сездә сабада? Кызык булыр иде тапшырмасына. Әйбәт булыр иде ул. Безне 21 көнгә генә бирәләр китапларны шуңа күрә. Юк, анда алай түгел, анда аласың да. Укыйсың да. Арттан алга укып чыгасың, алдан артка укыганнан соң. Менә мин апайым дип әйтәм инде, Йолдыз Миндуллина. Ул миңа энем ди. Яңа апайым дим. Безнең кызык шундый элемтә бар. Әле ахыр менә күптән түгел генә замана шагыйрьләренең җыелышы булган иде. Җыелыш дип инде алар Кадиев театры белән берлектә эшләгәннәр, КХТИ кошында сәнгать музее мәле ул галереясы. Бәлки шулдыр. Шунда эшләгәннәр алар берлектә ул. Шунда бардым мин электем. Кызык иде анда Янсуарлар, Луиз Янсуар, Йолдыз Миндуллина һәм кайберләр. Лия Гыйбадуллина менә. Кызлар күбме хәзер? Әле ул теге минем яшьтәшләр түгел бит, миңа апай яшенне апай булып туры килә торган кешеләр. Онан соң алар белән инде бергә утырып алдык шунда. Шигырь биткәннән соң кызык менә шундый очрашулар. Хәзерге замана шагыйрьләрне әйтер менә шуларны, шагыйрьләрен. Шагыйрьләр чыннан да. Алар арасында сизеләме ниндидер теге көнчелек дип әйтәсе килми инде. Теге бер-берсен мин өстенрәк, мин яхшырак дигән. Андый бер гомумән. Бар бит шундый, барыбер Йолдыз Миндуллина кертте дә име ниндидер үзенең бер шигырен түгел, менә яза торган сүзен оныттым, кара әле. Мәкалә? Юк, менә яза битен кеше име, аның язганда ниндидер стилен. Йолдызның стиле бар үзенең. Һәм бик күп яшь кызлар, шагыйрәләр аңа ошарга тырышып, аның кебек язарга тырышалар. Андыйлар бармы? Яшьрәкләр бар. Яшьрәк инде әлбәттә. Сезгә дим, чөнки Йолдызның тел байлыгы да көчле име, һәм ул ниндидер сүзләрне кыстырып әйтә дә име. Теге кызлар да аңа ошарга тырышып, чөнки Йолдыз инде барбер билгеле шәхес хәзерге вакытта белмәгән кеше юктыр инде аны. Табып булмый, таба алмыйсыз аны. Интернетта юк, социаль сетьләрдә юк. Һәм мин менә шул аларның очрашуларындагы сценарийларын ахырдан алдым үземә. Анда шигырьләр язылган. Шуларны татарча вариантын әлбәттә аларны укып чыгара кирәк әле. Менә шундый янда гына йөрү, шундый процессларның, кешеләрнең үзеңне кем икәнеңне уйландыра бик теге. Син шушы кеше микәнсең дип. Йолдыз белән мин бит бер параллельдә укыдым. Ул А классында, мин Б классында укыдым. Мин беләйдем, аны онытканмын. Шундый карыйм, алай түгел бит инде бит әскерә. Без бергә укыдык. Һәм безнең форма бар иде. Безнең форма бар иде. Без кызлар киевергә тиешегән шундый юбка, жилетка, ак күлмәк. Ул алай киенмидер. Менә Йолдыз ул кичкенәдән бунтар иде. Чалбар, джинсы. Көн сайын диярлек директорның кабинетында иде. Шул кием аркасында көн сайын диярлек аны кертәләр. Һәм ул чыннан да менә шундый беренчедән бит бунтар да, акыллы да. Татар тел олимпиадасыннан беренче урын. Математикадан беренче урын ала бу 11 класстан шунда. Математиканы алдымы шулай? Алды. И олимпиада җиңгән кешеләр нәрсә? Экзамен скре университетка. Безнең хәзер шулай микән ул? Белмим, менә безнең вакытта шулай иде. Һәм бу бит инде башына килгән инде, әниләр әйткән микән инде кемдер инде. Имеш ВМК бар инде, ВМК математиканы биргәнсең бит инде. И ул анда керә. Һәм уйлап кара, мин башыма да килмәсе, мин аны шуй алмас, мин кыюлыгым җитмәсе. Икенче курстамы, өченче курстамы ул ВМКдан китеп, татфакка беренче курска шунда керә. Аңлыйсыңмы? Артка
Татфак, татфакның журналистика микән, ансы белеп бетермим. Ну, татар теленә бәйлегә кире кайта. Чөнки соннар ул бер, ләкин аның күңеле барыбер торта булып чыга инде татар мөхитенә. Мен аны хәзер әзрәк аңлыйм. Мин гәрчә китмәгән булсам да университеттан мин магистратурага кергән идем. Мин аны укыдым 2 ел. Һәм мин диплом алмадым. Менә шундый минем моны киресенчә саныйм теге. Туры килгән үземә дип инде. Ягъни диплом алу түгел, диплом алмау менә шунда. Ул айламдан бер университетка шун универга моңсуяктан карагадагын этәргәч, шунда уйланырга дагын. Ул вакытта, мәсәлән, бакалаврда укып алай китү, ул инде шуңында мин ул вакытта әле куркаем. Ничек кенә укып бетергән моны, ничек кенә дип инде. Безнең шуда бакалаврлар, магистратуралар юк, шуңа күрә син теге я укыйсың 5 ел, я укыйсың 5 ел. Битен вариантлар юк. Син специалист булып кына чыга аласың, битен бер вариантта булмагачтын. Шуннан да мен ул вакытта Йолдызга антырны сидәлетен кеше миңа сөйли. Мин шу хәттек мәйтем, ну, көнләшү хисе дә, теге соклану хисе дә, менә ике хис дә бергә буталышып, мәйтем, менә шулай булдыра ала икән кеше. Шундый була ала икән. Теге әлдә аңа караганда син аны күрсәң, аның социаль шелтәләре юк. Бу да бит инде бунтарлык. Мин андый кешесенең кебек түгел. Мин барыбер Кирәкле кешеләр генә барып җитә алган шундый нәрсә бар. Һәм синең беттеме соң ул көнчелектәге журналда чыккач язылып инде журналда. Мин таналарга телим дигән. Мин таналасам килә дип язылган шунда. Кара, яхшы, бер ишештердең әле син. Кара әле тараф белән бәйле юллар булып чыкты. Менә булат менә кардаттан. Кешегә сөйләргә кирәк. Идел журналы мине тышлыкка куйды. Һәм интервьюда мин янда сөйләдем, инде ачыктан ачык, мәйтәм, мин таналасым килә, мин танылырга телим. Шуңа күрә мин бүтән эшләгән эшем дә шуңа китергә тиеш. Мин ахырдан танылырга тиеш, экологично. Ленинны үтереп тә танылып була инде бер караганда. Шуңа күрә мин теге таныласым килә, ләкин ниндидер шундый инде яхшы эшләрем белән. Һәм бу егетләр, тараф егетләре яз белән булат. Миңа бирәләр кайсы көн була 26-сы булдымы? Пешән базарында булгай. Пешән базарында сез миңа китердегез дә клип күрсәтәләр булар миңа. Кулакчыларны кидек, мин тыңлап утырам буларның җырларын, буларның клипларын, аны клипны күрергә кирәк. Ул бит инде психоделика. Сен трусиктан йөрисезме? Yo, ахырдан гына ул кешенең шул истә калган. Бер төрле төстәле алар шундай. Сез анда трусиктан гына каласыз бер мизгел, һәм менә сез аны тыңлап торасыз, һәм мин карыйм да, тыңлыйм да, әлемдә халык йөри, кемдер аралаша, и Булат миннән көтә инде реакция. Әйтте, нормаль егетләр, нормаль. Ул шул сүзләрне ишеттерәсе килгән икән. Яз минем турында эро, танылырга теләсәң, Ләйлә Лерон. Шундай юллар бит анда. Без аны уйладык, бу нәкыш җыры безнең ахырдан гына чыккан иде. Һәм бу чыннан трек ягыннан да тиз генә эшләнде. Сүзләре дә ахырдан сүзләрне икебез бер юл без аны яздык. Кай байтып була бит, албай иттереп. Әйдә менә шул язы әле, шундый. Шулай дип язып куйдык узан ахырда сүзләрне. Минем ул җыр бар плейлистта, һәм минем кайфым начар булса, мин аны куям да, мәйтәм, минем турында, миңа багышланган юллар бар, минем турында җырлар язалар дип имә тыңлыйм да, теге алга китәм. Димәк, мин чыннан да танылган кеше бит инде. Ике егет минем турында бер юл булса да язганнар үзләренең җырларында. Бүтән җырлар бармы соң шулай язылган? Бүтән җырлар да бармы соң? Минемме? Юк. Мин да кызлар, ул шашы геләди я гуя. Мин бит хасыл ким, саба урамында йөрим кулактар әди. Күлмәгәңне сал, алты малайда мин югалтсам контрол. Минем турында язайда эро, танылырга теләсәң Ләйлә Лерон. Бейскик шейкер хат, ботыңны селкәт. Шуннан да Рәдиф турында әйтәсез бит, Рәдиф кулакта Рәдиф, саба урамында йөрим. Күрәсезме, яттан беләм мин сезнең җырларыгызны. Мин хәтта яттан белмим бу. Кулакта Рәдиф, мин турында юллар китә инде. Шуннан да менә мин тыңлаган саен, мәйтәм, язырга что ли Булат Шәйми турында эротика мәйтәм. Кызык булыр инде мәкалә шул. Безнең теге төркем, син шундый хикәя уйлап чыгарыласың. Без оешканчы нәрсә булган? Теге сиквелме? Приквел. Нәрсә булган? Син язасың хикәя теге. Һәм без аны альбомга беренче гандары интеграция ясап кертеп җибәрәбез. Шундый. Менә башта моны укырга кирәк, моны кызык юллар белән.
Эшләсәң әйбәт инде. Язасы була демек нормально. Яра яхшы. Так, аннан соң синең бит инде опаың булып чыкты Йолдыз. Шын кон опаларың, абыйларың бармы синең? Энекәш кенә бар. Энекәш? Мин үзем абый инде, энекәш бар. Ничә яшь аерма сезнең? 7 соң. Аңа 21 бугай, миңа 29. Яхшы аерма. 7-8 менә шул дирә инде. Менә гаиләдә булган имсен, ике егет бергә яшисез, бер бүлмәдә яшәгәнсездер әле сез. Кичкенәрәк чакта, аннан соң ул калды, теге балалар бүлмәсе дип атала бит инде башта. Ул калды шул бүлмәдә, мин залда йокладым инде. Шунда йокладым һәм мин хәзер 2нче катта торам, ниһаять мин 2нче катта. Минем кичкенә хыял бар иде, 2 катлы өйдә яшәп карарганда, шундыйрак шулар әкрәнгенә чынга аша инде. Кичен чакта булдымы соң көнчелек хисе? Сугыштыгызмы, бәлки нәрсәләр бүлгәнсездер, бер кызлар шагандыр бәлки сезгә. Булдымы андый ниндидер ситуацияләр? Без теге менә кайбер кешеләр аралашалар бит инде, аралашалар абыем, энем дип, без бәк алай итмибез, без теге анда кызлар темасы белән сөйләшкән юк. Безгә бер кызлар ошау булырды микән? Инде миңа бит мәсәлән яшьләр ошарга мөмкин, шулай бит. Мөмкин. Рөхсәттем. Хәтта ошыйда дип әйтсәм инде. Менә бу кыерсытулар булмады, андый нәрсәләр. Теге кичкенә шуклык кына булды инде, шуклык. Анда малайчак шуклыгы, анда видеолар төшәдер бит инде әтиләр кичкенә чактан да. Мәсәлән, инде буламыш, миңа бу эләккән икән, теге эләккән икән, андый нәрсә була инде. Мин хәтерлим, мин энекәш булуын теләгән идем кичкенә вакытта, шундый энекәш туу вакыт җиткәч, шундый энегә килдем дигән, мин бит белмим кем туасым, малаймы, кызмы. Малай. Шундый теге хастаханәгә кергәндә шундый шулай әйткәнемне истә, шулай хәтерлим, шундый сүзләр әйткәндә. Малай дигән. Син үрнәк итеп куялармы соң инде энекәшеңә? Әни, менә ни яз? Юк, алай юк, теге мин үземнән яратмыйм кешене белән кеше чагырып торганда. Ул үзенчә сәләт, мин үземчә. Алай юк, мин ишеткәнем юк, мин булмаганда бәлки берәр әйткәннәрдер. Но андый түгел бездә, андый тәрбия түгел. Иреклелек инде менә син аның шикелле барырга тиеш дигән нәрсә юк андый. Шулай. Яхшы. Һәм сезнең ничек соңында сезнең шундый? Айсылбайм, без бер бүлмәдә яшәдек гомер буе, 4 бүлмәле фатир булса да, шундый күчкән 2 бүлмәдән 4 бүлмәгә күчтек бит инде без. Мин инде Айсылбайм бүлешәбез инде, бер бүлмә минеке, бер бүлмә минеке дип шашинәбез инде. Әтинең кабинеты. Библиотека, китапхана ясады куйды, әти бер бүлмәдә бетте. Без Айсылбай шулай калдык бер бүлмәдә. Мин бәсеме көндәшерим Айсылугайме, аның белән чыннан да бер бүлмәдә яшәмәгән булсам. Без бер бүлмәдә яшәгән күрә, мин аның көн саен яшәгәнен күрәдер инде. Тигезлек шундый. Тигезлек түгел. Менә шундый нәрсә эшли алам мин дигән дип шулай рәхәтләнәсең. Ул акыллы, тырыш, туктап укый, 4-легә риза түгел, син күрәсең. Ул шундый. Син үзең 5-легә укыр өчен нәмә мондай булырга кирәк икән. Мин андый буласым килми. Шуңа мин көнләшмәдем дә Айсудан, чөнки ул чыннан да менә йоклап китер алдыннан Айсуның кровати янында нәбәй китаплар торадыр игел. Менә бит, ала да китапны укый да. Шуй укыган кич йоклап китәдер ул. Аны шулай стоп китаплар торадыр. Әмин ди. Ятам да йоклыйм. Менә шундый. Әзрәк кенә ялкаурак булганга күрә, мин Айсуга көнләшерим мин, аңа җиңел бирелгән булса. Аңа җиңел бирелмәде бер качан да, шуңа күрә көнләшеп тә булмый. Һәм икенчедән ул бит әлбәттә 11 яшьтән бирле телевидениедә. Менә шул як бар инде. Мин мәсәлән бит алай килеп, Казанга килеп йөри алмадым теге. Шулай. Син сөйләп торам мин. Юк, бөтен кешендә телевидение алмыйлар бит. Мин ничек тырышсам да, миндә бит инде ничекле кастингка йөрдем. Алыгыз мине алып барыш. Мине алмыйлар. ТНВгамы? ТНВга, мине алмыйлар. Айсуны секундында алдылар, ушап китте, Айсу шулай гомерлеккә телевидениедә кирип калды булып чыга инде, име? Мин юк инде менә 35-тән соң 38-дә генә менә утырам хәзер камера алдында, аңлыйсыңмы? Ничә еллар буе мин. Хәзер алар сиңа әйтәләр. Алар синнән сорыйлардыр юкмы? Кемдер алар? Менә шул телевидение кешеләре сиңа мөрәҗәгать итәләр күбрәк. Киләләр дип. Юк, белмим, алар мин йөргәлим аларның тапшыруларына, темаларга, фәләннәргә, ләкин теге беләсеңме, әйтәм бит, менә бөтен кеше язмаган вакытында кирип калырга телевизорга. Менә телевизорга кирип калган һәм бер яктан көнләшеп тә буладыр ям аңа, ләкин мин шуннан да менә ул симбиоз. Сәләттә булырга да кирәк, һәм вакытында ничектер дәгергә. Андай бер булмаса, сәләтең дә булса, син барыбер кира алмыйсың булып чыга инде. Тырышсаң, тырышсаң да. Синең дә менә сен әйтәм бит, биредә помнигә кире кайтсаң. Юллар алып килде, шулай. Ничектер сине бит үзеннән үзе керткән дә куйган. Кинога.
Düsмө? Һәм хәзер шул якка теге укырга нитергә фикерләр шундый тулы минем. Артистлыкка китергә что ли, актерлыкка? Шундый нәрсә тулы инде фикер уйлар. Коясың Ягъни инде. ягъни син очракларга килеп кергәнсең һәм син төплерәк булырга тырышасың шунда. Нәрсә. Косында бармысың, кой укып була торган? Или просто курсларга йөрисең китәме? Менә белешергә кирәк әле, мин әле хәзер түгел бит инде, барыбер да көз көне түгелсең, шулай бит керүләр. Җәй көнерәк, җәй ахырынрак. Җәй Мин көне, саңа яз калдым көне. инде. Бу ел нә инде? 30-да? Не? 30-да бер кеше артистлыкка алмый, уже кортып санала, шунасың. Анда сөйләшкәннән ишеттем мин менә. Менә бу шушы яшьтә килгән, шушы яшьтә дип. Анда команда такымда сөйләшеп бетерделәр шулай. Беләсеңме нәрсә? Olmasa үзе белешләр. Мин андай берни яратмыйм. Менә безнең кеше сөйли. Менә ул 3 балалы хатын аерылган да иреннән, аннан соң шундый яхшы иргә кияүгә чыккан дип сөйләриме? Ара сөйләргә кирәк бит инде. Юк, андый варианты бар. Әнсен тагын булырга мөмкин вариант. Әнә Мадонна 60-тан артык ул карас шпагатларга утырып бии белә, сикерә белә дип сөйләриме? Но это же, мәйтәм, исключение, искәрмә бит бу, мәйтәм. Сез искәрмәне сөйлисез, бөтен кешендә шулай булачак дип. Ә ул алай булмаячак. Кемдер чыннан да 30-да да, 50-дә дә артист булып китә ала, актер булып китә ала. Ләкин бу искәрмә күбесенчә 18-дә, 16-да укырга керә кирәк, укып чыгарга кирәк. Аннан соң бәлки син актер булып китәсең, телевидениедә тем более. Шуңа күрә мәйтәм, күп кеше сөйли менә шундый моментларны. Түгенде менә син дә булачак, ул син дә булдырачаксың дип сөйли, ләкин ул күп очракта искәрмә. Мин бер кайда бармыйм. Усал Лейла. Кара, мен кобыз тотып утырамыйм, син уйный беләсеңме кобызда? Аны ике теш арасына кыстырырга кирәк икән дип. Мәдә, моны миңа Нурбекнең хатыны белә әйтте. Аленаны? Әйе. Шулаймы? Белмим мин. Мен син беләсең. Мин чынлыктан да бер тапкыр уйнап караган юк үз гомеремдә. Име? Һәм күрсәм дә шуны җиңел дип дигәндә әйтәләр бит. Юк, ул якка түгел. Менә байлар. Ну-ка. Мгм. Чыгайым тоже. Теш тавышын ишеттегез инде. Моның кыңна түгел шундай. Ка. Ну, әйдә кешегә әйтербез, син уйный беләсең дип. Я. Йоқой. Şu irnesi kitkende ezekten tavuşta kiteyim ikinci türlü itip. Мейткейм Аленаға мейтем, бүле иттің, конечно, рәхмәт сиңа, но өйдә үндер курслар уздырырга кирәк безгә бәлки. Миңа бүләк итсәләр, мин моны икенче көнне өйрәнәм инде. Ниме? Нәя шундай. Икенче көнне миндә, ну, үзем аны карап була бит инде. Интернеттанмы? Тек кеше миндә торып булсын азрак шундай. Юк, биләм сиңа хәзер, подожди, мин сиңа кайтарам. Миңа Алманидан җибәргәннәр иде. Ирен гармоннар, хармоника инде шундай булат җибәрде. Анда төрле тональлектә. Бер дүртәме соң, уйныйсыңмы соңдай? Мин теге әйтеп тә җавап бирергә белмим инде, юк дип тәгән җавап бирсәң читен. Шундай алар мине торалар. Менә анда әзрәк маташтырга идем мин. Менә иртәгә миңа җибәрсен видео яме, уйный беләм дип. Ничә бу синеке бит? Сиңа беләйтем. Мин бар буна мин теге белсеңме, музыканы ишетә белмим. Ишетәм мин, музыка сөйләмим. Үлүннән Ләйләгә килгән, Ләйләдән Ниязга күчкән. Әле. Бүләк. Бүләк. Менә килгән дигән менә. Кара, алдым. Юк, бәлки ниндидер җырга туры килер сиңа кертеп җибәрәсезме? Кирәк нәрсә ул? Миңа гомумән шундый милли инструментлар булдырырга телим мин анда. Кубыз, төрле шундый. Тагын ниндидерне беләсең? Әйдә санап китәбез. Кыллы уен коралларында Казакъстаннан кайткан шундыйрак. Ну, саз кирәк түгел, аның тавышы нирәк, сазның бәк без үзебезнең төркемдә аны абайлап бетермибез, гәрчә таңнасак тагын ни җырлар. Шәрык мотивлары белән булган җырларны. Аны җырлардан тыңларга өйрәнергә кирәк. Син аны булай гына, мәсәлән, беренче кушудан тыңлый алмаска мөмкинсең. Ул теге бөтенесе бер төрле булып тоелырга мөмкин сиңа инде. Менә шундый уен кораллары кемнәр алып кайта ясыйлар төрле. Менә мин сүгдәрдән беләм инде шул ук моң майданчыгында шетерген аның уен кораллары бар үзенең теге. Дош булыр, идеал дигән шундый уен кораллары инде тува. Насам битен сүгдәр дигәчтен әле үзләү дә, аны теге тамак белән җырлау да. Сен өйрәнеп карамадыңмы, аны сорамаган идем, ничек анда ничек җырлый ул? Мин аны күзәттем генә. Без походка барган идек бер. Килдек, сәпитләр белән бардык без анда. Мин киттем үземнең төбәктән анда шул 50-нче чакрым. Кызык инде миңа шундый нәрсәләр, мәсәлән,
мен үземдән караган идем видео. Яшь үсмерлек чакта шул уганда Рәхим бай, Ильяс Гафаров, Илнар Фатихов алар бардылар Финляндияга. Сәпитләр белән шундый ракнысы. Я кызык янда истә калган Рәхим бай утыра. Банан белән шикләү инде, банан белән шикләү дип шундый. Бөтен энергияны тота торган шундый энергия бирә торган әйбер. Мен кызык тоелды, менә егетләр кара шуннан калган инде шундый нәрсә. Киттем мин мондый моторлы сәпи җыйдым дагын. Бензинлы бер үзем. Калганнар Казаннан килделәр. Балташта безнең җыелу ноктасы Балташта булды инде. Шуннан киттек без Орча районына керә торган Хәтнә дигән авылга. Әле мин инде сәпит ватылып төнлә белән генә барып җитеп, шундагы авылдагы бер абзый миңа рәтләргә булышып, бензиннар биреп, төнлә белән барып җиттек менә. Теге күзгә төртсәм дә анда бер нәрсә күрми инде. Кап-караңгы. Агачлар иртә белән уянабыз, агачлар арасында ятабыз икән шундый мотор. Теге чатырлар эчендә. Бер заман бер абый үтеп китеп йөрегел, үтеп китеп инде. Анда су алып килеп куйды безгә. Ялтасызмы монда ди. Аннан билгеле булды шушы хуҗасы икән бу. Хәтнәнең заводының инде Вәнил абый дип таныштырды инде үзенә. Шунда үзенә чакырып, йортында без мончалар кереп, кызык булды инде. Шундай. Ул авыл инде чиркәүдә бар анда кызык кына. Керәшеннәр дә торган дип ишеттем мин. Керәшеннәр яртысында тотарлар. Ошады инде анда. Аннан соң кайтканда бөтен кеше китте. Озанга bir-iki кеше калды инде анда. Алар кайталар Балташка, һәм мин киттем Сабага. Кайттым мин ничә сәгать микән? 3 сәгатькә якындыр инде анда. Ул куллар дыр диге сәбит әлендә бөтенләй чибен тавышлары чыгара. Анда читтән карап торганда кызык инде ул нер каскалы килгән бер малай анда. Сәлам әйтеп бара, син бәрәңге аласың анда бер абзый бәрәңге алып ятайм дип. Сәлам шундый. Илһамланып китеп барам инде диген. Газга да бирәм. Шулай кайтып җиттем төнлә белән әле фар да юк янда шундый. Сәпитегезгә фары куйгыз әле төнлә белән йөрсәгез. Һәм кигәнем дигәндәй рефлектор кием. Ансын кигез. Гомумән рефлекторлы шундый төрле яшькелтем төстәге киемнәр кию. Ошый. Носки. Без кыллы уен коралларынан ничек кирип киткәнбез инде бу бисәбиткә. Син ничек кертәсең ул не бу бер темада икенче темага мин аны сизми дә калам. Борчак кашалан икән буймы? Кеше күрми аны Нияз. Безнең тыңлаучылар бар. Казак музыкасы дип әйттең син, име? Мин казак музыкасын тыңлыйм бик нык, име? Кайсы ошый? Миңа ошый Нурбек дигән егет. Нурбек? Аның Фамилиясе ничек? Атамасы Dude on the Guitar дип атала ул. Нурбек. Ишеткән бар мин аны. Әйе. Ул бер үзе генә буга яндаймы проектта? Әйе. Бер үзе генә. Һәм Дархан Джус бугай аны. Анда яртып тыңлыйм. Үзен дигән менә лейблның бөтен җырчыларын яратып тыңлыйм инде. Һәм миңа бит ошый казаклар. Алар менә сезнең кебек тараф кебек, име? Без алар кебек. Юк инде монда һәрбер кеше аермай сөйләсәләр. Тараф кебек, име? Аларның җырларында ул ниндидер менә хәзерге вакытта кулланыла торган сүзләр белән эшләнелгән. Аңлыйсыңмы? Аңлашылды, әйе. Менә хәзерге теге ул каен, җир җиләге, урман, күк дип түгел. Минем бер шигырьдә дигән бар ул шундый. Тордым, Форест Гамплар йөриләр икән чабышып дигән шундый нәрсә диде. Форест Гампны караган кеше генә аңлый аны, аңлыйсыңмы? Теге син аңлыйсың, аудиторияны син шул юллар белән кичкенәйтәсең, чөнки менә үзе аны караган кешеләр белән аңлый дигән бит инде бу сүздә бу юлларны. Мәсәлән, бернинди дә әби Форест Гампны карамаган татар әбисе. Караган булса да ул Форест Гамп икән истәлек калдырмый. Барбыр ниндидер теге аудитория әзрәк кенә укымышлы булырга тиеш, кино караган һәм бәлки сәясәтне аңлый торган халык булырга тиеш булып чыга бит инде, име? Сезнең җырларны тыңласын өчен, тыңлый алсын өчен. Оныкларын белән аралаша торган әбиләр булса да әле аларга теге сөйләп бирәләр инде оныклары барбыр. Барбыр чамалый бит инде алар. Менә шунысы белән миңа әйтәм бит сезнең җырларыгыз ошый, чөнки чыннан да Мана бөтен кеше дә аңлап бетә алмый. Мана мин генә аңлыйм дигән көн аңлыйсыңмы? Мин генә аңлыйм. Менә мин һәм ике кеше даган Нияз белән Булат сөбез ишәү. Шулай тыңларга яратам мин сезнең җырларыгызны. Чыннан да кеше тыңламаган булса, бәлки сез әле белмәгәнсездер тараф төркемен. Бүген менә бу аралашудан соң тыңларга сүз бирегез. 5 җыр, әлеге 6 җыр. 6 җыр. Ул стильдәрәк булмас инде. Киләселәрне эшләгәндә, киләсе җырларны эшләгәндә. Бармы нинди теге бәсеме үзек? Нәрсәнең? Ну, шигъри юлларын бәлки җырлый белмим дип әйтсәң. Мин җырламыйм инде, ансын.
Үзек, ну менә шул шигырь кайсысы. Анда Акҗисем нидән ерак каләмгә дәшә, бәлки гади үлән анда рәшә, менә кемдер көлеп куйды хәзер. Ишеттем сезне, кем көлде? Бу синең паранояң. Тегендә. Мин төгәл хәтерләмим җырларын, но менә шундый рифма дигән анда. Дәшә, рәшә. Ул вакытта мин һәр татар сүзләрен ишеткән кызык сүзләрне телефонга язып куям, шулардан рифма җырга тырышайм. Минем бу мәнтеге мөхәндисрәк эшлим мин. Шигырь язганда кайбер сүзләрне нәбәйт нитәм дигән, нәбәйт итеп җыям. Бу фикерне миңа Илин әйтте. Ул да безнең анда альбомда җырлый. Катнаша фит белән. Илин Сиддикова. Элина. Сиддикова Илина. Ул әйтте, син инженерлар шикеллерәк эшлисең, ахырына шигырьләрне дип әйтәм. Шулай булгай бу. Кеше әйткәч, димәк шулайдыр инде дип уйлап куеп. Ну, мин үземдә бит техник университет бетергәнгә күрә шундый үземдә сизмәсенә сәбәдер инде шигырьләрне эшләүдә. Йогынтысы. Шул техник белемнең дип әйтик инде. Андыйрак стильдә җырлар булмастыр шикелле тоела миңа, булса дагын. Менә минем нәрсәне халыкка кертеп җибәрәс килә дип әйтик, популяррак төнге клублар бар бит әле. Төнге клубларны кешеләрнең стереотип бит инде, анда начар әйберләр дип кенә уйлыйлар. Анда бит на киресенчә арт киңлек шикелле ясап була, шул ук Верк Казанда име? Ана иске фабрика, җиһаз фабрикасында анда эшләнгән ул. Төзелгән инде шундый. Ташландык шикелле күренә тыштан. Ишкә керсәң бер дә генә андый фикер калмый, кызык шундый мәдәният шундый. Кызык төнге мәдәният инде менә шунда дагы шул якка таба юнәлеш алып татарчаны шундарак нитәсе әзрәк кертәсе иде. Шул яктарак эшлисе иде. Төнге клубларга да. Теге начар дигән сүз түгел, сез анда килеп теге анда ишеп тартып бирә торган нәрсә түгел ул. Сез күңел ача аласыз үзегезчә. Һәм биеп энергияны чыгарырга шундый, һәм энергия алырга шуннан. Шул рейв мәсьәләре. Ул бездә үсмәгән әле ул андый нәрсә. Синең кыяфәтеңә карап син бөтенләй шул Верктан чыкмаган кебек сөйлисең. Билгесез сәлам. Безнең синең белән бер юлабыз бар. Икебезнең нинди юлау, хәтерлисеңме? Аңлыйсыңмы нинди юлау? Безнең телефон чыгардым. Безнең икебезнең гел бер әйбер эшлибез, очрашкан саен. Ни эшлибез без? Булатка видео яздырабыз. Хәзер тагын яздырабыз. Булат, сәлам, хәлләр ничек? Без менә монда, кем монда? Күренми берсе. Тагын берәү, менә алар. Кем бу? Мәле? Сәлам. Сөйләш. Дуслар, без гел Булатка видео яздырабыз, диме? Шуңа күрә сез аны күрәсез. Сиңа. Синең турында сөйләштек. Әйтмәдем мин сиңа башта. Карарсың инде. Ярар, ничек? Кайтасыңмы әле? Әйдә, Булат, кайт, синең белән дә подкастта төшерәбез видео, менә мондый матур урында көтеп калабыз. Кайнатма.